TV. Xayrlı işler cemaat. Менә инде официаль рәвештә җәйгә кердек. Җәй бит ул үзегез беләсез ял көннәре кебек. Июнь җомга, июль шимбә, август якшәмбе. Бик тиз үтеп китә. Менә шул кыска гына айны юкка уздырмас өчен без йолдызларның киңәшләрен җыеп алып сезгә дә тәкъдим итәбез. Җәйге сәяхәткә без Азалия Зиннәттән башка чыгарбыз. Азалияның хит парадка кайтуын зур түземсезлек белән көтеп, бүгенгә без аның белән саубуллашабыз. Yazmışıma rahmet okuyayım Xudayıma Sine min gül ışıktan koyaşqa Sin bahadır battırşın Irtırmış dengizlerin illa kapitanim Ağılasım minim kiler Sinin güçlü inlerine Sinin yanda sayrar Хәзер премьераны да каршы алырга онытмыйк. İsimsiz xat keldi bik sыңарып Исеміңні қойшаны юғалыттым Ғөмір бойы мен бит өз-өзімні Сенің исім белән юаттым Исемсіз хат, яшерін хат Кімнән икәнен беләм Икебез ике Шәһәреңне авылың хаттан Бәхет тулы өйең юк мәллә Ялгышларны кешер шушы хакта Хатлар белән үзең килгәлә Исемсез хат, яшерен хат Кемнән икәнен беләм Икебез ике İsimsiz xat, яшерен xat Kimdən ikənini biləm İkimiz iki yarda gel Öpkələlərini biləm Ялгыш минем ялгыш инде Ерагайган безнең аралар Исемеңне жуйган хатларыңда Икәү генә белгән яралар Исемсез хат, яшерен хат Кемнән икәнен беләм Икебез ике ярда İsimsiz xat, яшерен хат
Безнең гаилә җәйне ишек алдында уздыра дип сүз башлады Гөлназ Гафурова. Аш бүлмәсендә урамга беседкага күчә. Балалар йокыдан торуга шунда чыгып йөгерә. Таганда йоклап китә. Без Вәли белән йокылардан уятмыйча өйгә алып кирип салабыз. Җәй безнең гаиләнең иң яраткан ел фасылы. Шуңа аны күрми калмас өчен үз йортын белән торырга, я булмаса бакчага китәргә киңәш итәбез ди җырлы гаилә. Назлыгын әйтергә дә була бит. Туры сүзне җаным дөрес аңласын. Андый сүздән миңа никтер кыен бит. Йөрәгеңнең назлылыгы кайда соң? Үпкәлим шул аңлай инде җанымны. Бик яратып сиңа гашык булсам да, сабырлыгым минем бүген калмады. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җуйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны. Мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Белмим нигә сиңа бик тиз үпкәлим. Синең күңел бигрәк иркә бала күк. Иркә бала яхшы сүзне аңлый бит. Туры сүзне якын итеп әйтүе. Үпкәләү йөрәгемә кагыла. Андый чакта кыен минем җаныма. Бик яратып сиңа гашык булганга, гыйбкәләп сабырлыкны сынама. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны. Мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны. Мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Ленара Батталова исә җәйне күрми калмас өчен эштән качарга кирәк дип белдерде. Бу җәйгә аларның иң зур планы ул да булса кызлары Камиланы мәктәпкә әзерләү. Шулай ук Мөслим Оренбург якларына кайтып туганнарын күреп килү дә җәйге планнар рәтендә тора икән.
Кояшның бірінші нурларында, шелтіреп аққан шишме суларында, көктегі бұлытлар ағышында, көрем сенің езіңіні, алшыған жәйгі күн ауышында, құлақ сол мұңлы жел тауышына, сеңа деп язылған жерларымны, тыңылайымып көзіңіні. Ирақтан, ирақлардан келіп, тыңғысыз тіршілерімді бөліп, яндыр мені, яндыр кішілі, кішілі ошақта. Көзлерімнің ұшқынларын көріп, ішіген ошыларымнан өбіп, құшақлары мені зинһар, тезірек құшақла. Келем дейсің, әгер бұлық дейсің, тұрмыш юлын бірге узық дейсің, сөюімнің күшлі долқынына, ялқынына сен түзгіні, сірлерімді сеңа тапшырырмын, өткенлерін шетте қалдырырмын, сеңа деп язылған жырларымды, тыңла қарап көзіме. Ирақтан, ирақлардан келіп, тыңғысыз тіршілерімді бөліп, яндыр мені, яндыр кішілі, кішілі ошақта. Көзлерімнің ұшқынларын көріп, ішіген ошыларымнан өбіп, құшақлары мені зинһар, тезірек құшақла. Құшақла, сен мені, құшақла мені. Ирақтан, ирақлардан келіп, тыңғысыз тіршілерімді бөліп, яндыр мені, яндыр кішілі, кішілі ошақта. Көзлерімнің ұшқынларын көріп, ішіген ошыларымнан өбіп, құшақлары мені зинһар, тезірек құшақла. Хайретдиновлар ғаиләсеннән шәп жәй рецепті ол шет илгә барып, менә дигән ял итеп кайту. Һәм туган авылга кайтып шәп итеп эшләү. Монда бик мөһим тагын бер фактор килеп кушыла. Буларның барын да гаилә белән бергә башкару. Yine katışırımızı Pişen şaban bılında Suygan yarım vəqdə birdi, özü kilmi xamanda. Eşi eşi ermeşi Şu ermeye eşi Yirken aman yüreğimi Erini denge ekşi Eşi eşi ermeşi Şu ermeye eşi Sizin kıydada ürüşür Tahta gideme ekşi Yirken mi kara şeşleri Bilinden uzak gitken Yerinler şiyelerden Kızarıp ışıp jitken Eşi eşi ermeşi Şu ermeye eşi Yirken ama
Yıllıklar җиткән Чәчләрне чәчкә бәйләшеп Мейләшәр вакыт җиткән Әши әрнәшир Шул әрмия әлшир Йөргән һаман йөрәгемне Әрне дәнигә әйтшир Әши әрнәшир Шул әрмия әлшир Сезнең тирада бүлешү Татта идеме әйтшир Җәйне күрми калмас өчен Булат Игъматуллин авылга кайтырган ди. Физик эшләргә, сабан туйга чыгарга, артист халкына күзгә багаж тупларга. Мотор җәйдә клиплар төшереп калырга кирәк ди. Үзе дә яңа җырына клип төшерергә әзерләнә икән. Булатның киңәшен тотып, сез дә TMTV Production белән клип төшереп калырга ашыгыгыз. Ака гомерләр, ага су кебек Үтә яшьлегем, җилкәннәр җигеп Соңлап булса да, кайтасы иде Үткәнне булмый, кайтарып инде Йөгерә елларым, Борылып карадым күзен яфрак Yazda kaman uylarım Yegire yıllarım Mırılıp karadım Küzün yaprak Kıyılsa da Yazda kaman uylarım Үттім мин бірде, өткен ғұмырға Түрлісін туры келді көрерге Сағыш қапласа, аяз көгімні Шатлық йылмайып, ашты көңілні Йөгіре йылларым, Борылып қарадым күзін яфрак Yazda kaman uylarım Yegire yıllarım Mırılıp karadım Küzün yaprak Kıyılsa da Yazda kaman uylarım Рәхмәт Худайга, рәхмәт дөньяга Сөйгән ярыма, туганнарыма Яшисе килә дуслар булганда Яшьлек дәрманы янып торганда Йөгерә елларым, Борылып карадым күзен яфрак Yazda kaman uylarım Yegire yıllarım
Жәй ул 12 атна, 91 көн, 4368 сағат. Менә шуның бер генә минутында бушка үткәрмәскә куша Гүзәлия белән Азалия Вәлиева. Мин дә килешәм, ел кыш белән башланып, кыш белән бетсә, җәй ел шул, бер генә шул. Şaşıp, şingilmeni yalğız baruı Gurur tutup başım atlap kilem İman nuru onun garuı Rahatımını canına öksürgende Yaşlarını teyip durular Qarastından nazlı nurluk tabıp Gülden turgan turmuş korular Yürekten nur elimde emip Şuna küre yıllar gelaşır Yanda dostlar, janda süyür demek Barısı da yaxşı bulaşar Yürekten nur elimde emip Şuna küre yıllar gelaşır Yanda dostlar, janda süyür demek Barısı da yaxşı bulaşar Әшитіп жаның кышкырганда Йылмаюы рәхәт дисеңме Шәмешкеле үлән арасында Шәшкәләрдән салу үзеңне Җиңелмени ялгыз юллар салу Җиңел түгеллеген мин беләм Иман нурын алып җанга салып Канат кагып юлымнан киләм Йөрәктән нур күңелемдә эмеп Шуңа күрә юллар геләшер Янда дуслар, жанда сөйүр димәк Барысы да яхшы булачак Йөрәктән нур күңелемдә эмеп Шуңа күрә юллар геләшер Янда дуслар, жанда сөйүр димәк Барысы да яхшы булачак Салават Минниханов һәм Гүзәлем өчен мондый җәйнең әле булганы юк. Кызлары Мәдинәне мөмкин кадәр күбрәк саф һавада тоту яклалар. Шуңа бу җәйне алар табигатьнең бар матурлыгын күрә алыр дип ышанасы килә. Хуш дигәндә
seni topdim. Ko'nglim shishga otdi. Hozir hech kimga da bermam meni seni. Kuzgi oxish yillarida jonimda shitmamin seni hech birida. Oy bulut o'tinlarida yolg'iz qoldirmamin erkan bir kunida. Yolg'iz qoldirmamin erkan bir kunida. Shoshib yaratganda seni suyganim. Kuzgi oxish yillarida jonimda shitmamin seni hech birida. Oy bulut o'tinlarida yolg'iz qoldirmamin erkan bir kunida. Qoldirmaman bir kunga her bir nazlı sözü bir eshitilishi canım verirga da sina minazir. Kuzgi oxish yillarida jonimda shitmamin seni hech birida. Oy bulut o'tinlarida yolg'iz qoldirmamin erkan bir kunida. Yolg'iz qoldirmamin erkan bir kunida. Bir kunda. Әмина Динар Рахимова жай көне мөмкин кадәр күбрәк карбыз ашап карарга тырыша. Җырчы әлеге җиләк җимешне бик ярата. Ә нәрсә? Үзе файдалы, үзе тазартмый, сусауны баса, менә дигән бит. Киңәшләр рәтенә язып куйырга кирәк икән моны. Yıldızlarını gökten görgende, benim yüreğimnin ötüründe, yaşaysın
Ümitlerimizde kuşular Benim künyelimden sulaşı Birge bulayık bütün gömerge Yaratılanның da sözleri Сиңа язмыш бөлеп языла Еракта булсак та якында Синсез тора алмам бу дөньяда Син миңа язмышның бүләге Яшәвемнең якты теләге Еракта булсак та якында Синсез тора алмам бу дөньяда Син миңа язмышның бүләге Яшәвемнең якты Яшәү мәхәббәтсез авырлык Ялгыз тору бәхетсезлек Шул газапта кеше югала Багышлагы сөю җырларын Яратуымның да сүзләре Сиңа язмыш белеп языла Еракта булсак та якында Синсез тора алмам бу дөньяда Син миңа язмышның бүләге Яшәвемнең якты теләге Еракта булсак та якында Синсез тора алмам бу дөньяда Син миңа язмышның бүләге Яшәвемнең якты теләге Син миңа язмышның бүләге Яшәвемнең якты теләге Бүген Илгәрәй көмеш медаль иясе. Җәй көне көтү көтәргә, җиләк җыярга, пешәнгә төшәргә кирәк дип белдерә авыл егете Илгәрәй. Менә шунда җәйне һәр яклап күрәчәксез ди ул. Yollarım şitlerde yürtse de Seni mini yatlardan künleme Künleme künelin süreli Yürme benim artta. Tizden min ilenem. Üzülgen günde de Ümitin üzülgen günde de Anlatma dünyada mini varın Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp olmazsa yolları Motorum, Ev, теге кыз кем иде ул? bir şılma canım. Min seni bir kimge almaştırmam. Seni mini yatlardan künleme Künlevden tulgan zar zar tügül Seni mini üçün bit bergine Yatlarga bir erilik yar tügül Ümitin üzülgen günde de Anlatma dünyada mini varın Min seni yatlarga kaldırmam Üzülüp kalmasa yolları
Yollarım şitlerde yürtse de bir itip gözümde minlerini yolumunu yaktırtır nurum sen benim işini gül birden bir ümitin üzülgen günde de anlatma dünyada mini varım min seni yatlarga kaldırmam üzülüp kalmasa yolları ümitin üzülgen günde de anlatma dünyada mini varım min seni yatlarga kaldırmam üzülüp kalmasa yollarım min seni yatlarga kaldırmam üzülüp kalmasa yollarım üzülüp kalmasa yollarım min seni yatlarga kaldırmam. Зөфәр Хайретдинов та җәй фанаты. Гомумән, кышын йокымсырап үткәргән гомерне ул бушка узган гомер дип саный. Ә җәй яшәргә көч туплау өчен менә дигән вакыт. Һәм отпускны фақат җәй көнне генә алу яклы ул. Ay soğumağı düşkün su boyunda Sigen yarın tapkan paralılar Bəxetliler köktür jir yüzünde Dikni kadar jirde yalğızlar Tıyar için dünya madğurlığın Miken kunurga Yaşıysiler kilip yaşarışın Sügen yara kire her kemege Sağışlarda jingileye kebek Sügen yarın azlap yuvatkaş Kaderlerin belik sügenlerinin Üzgelenir canın yuvaltkaş Tıyar için dünya madurlığın Kup kirek miken kunelgen Yaşıysiler kilip yaşarışın Sügen yarı kire her kemege Gölde sulap barın juylan yarılar Yüreğine жылы tabalımay Нәрсе жите жерде yaşaularga Parlı bulup süyep tuyalımay Tıyar için dünya
килеп яшәр өчен сөйгән яры кирәк һәркемгә тояр өчен дөнья матурлыгын күп кирәк микән күңелгә яшиселәр килеп яшәр өчен сөйгән яры кирәк һәркемгә яшиселәр килеп яшәр өчен сөйгән яры кирәк һәркемгә Җәйне шәп итеп уздыру өчен барлык шартларны тутырдык. Сез безнең киңәшләрне истә тотып, җәйегезне менә дигән итеп уздырырсыз дип ышанып калам. Сезнең белән мин Рамил Шәрәфиев идем. Чао, иптәшләр. Әгәр тапшыруны карамый калган булсаң, YouTube'ка кер һәм безнең каналга языл.